Сәлем дуслар. Эфирда топ клип тапшыруы. Сезнең белән мин, Айрат Ильясов, һәм без башлыйбыз. Без атна сайын иң аз тавыш җыйган клип белән саубуллашабыз. Бу атнада кемнең тырышлыгы җитеп бетмәде микән? Әйдәгез карыйк. Һәр атна безгә яңалык алып килә. Бу атнада хит-парадтагы югары урын өчен көрәшне яннарымда ни калмадың клибы белән Лиана Габдрахманова башлаячак. Каршы алыгыз резидентыбызны.
Люция ханымның күлмәкләре бик күп булуы ачыкланды. Ул шулай ук аларны махсус тиктерә, тик төрле модельерларда гына. Иң кыйбатлысы 30 меңгә төшкән. 1-2 сезон киям дә алып куям, я булмаса берәрсенә бүләк итәм ди ул. Ә менә кызыклы вакыйгаларга килгәндә, Люция ханым белән алар еш булгалы икән. Берсендә күлмәк тиктергә дип заказ бирдем. Тегүче үлчәүләрне алды, эскизны ясады, бераздан әзер дип хәбәр бирде. Барган идем, ул миңа башка күлмәк тиккән. Опера җырчыларының шикелле корсет белән кидерде. Билемне кысып куйды һәм мин җырлый алмаслык хәлдә калдым. Шулай килми калды да инде ул күлмәк дип сөйләде безгә Люция Мусина. Дуслар, әгәр дә сезгә Люция ханымның "Эх, дөнья" клибы ошый икән, 1320 номерына топ клип 112 санын җыеп SMS юлларга ашыгыгыз. Dünya, şiksiz dünya, uçtu bir kader dünya, sandı baştay keşkünede, laşın kuş gibi zurda, ey dünya, aziz dünya, tatlıdan tatlı dünya, başımın dip yürgenlerinin başını boş bulup da bizge boş bulmaz dünya. Ey dünya, aziz dünya, tatlıdan tatlı dünya, başımın dip yürgenlerinin başını dergen dünya. Ey dünya, aziz dünya, tatlıdan tatlı dünya, başımın dip yürgenlerinin başını dergen dünya, başımın dip yürgenlerinin başını dergen dünya, başını dergen dünya. Шәп яңалык. Шушы көннәрдә генә Лилиана икенче тапкыр әни булды. Шул сәбәпле без бәхетле әнине котлап тапшыруыбызның темасына да күчик. 8 ел буена күлмәкләремне бер үк тегүче тегә. Ә менә эскизларына килгәндә әни белән икәү уйлап чыгарабыз дип белдерде безгә Лилиана Ирназарова. Быел тектергән Тауис каурилары белән бизәлгән күлмәгенә килгәндә ул иң кыйбатлысы, аның бәясе 50 мең шамасы дип сөйләде. Без дә Лилианага Тауис кышы булып хит парадның югары урыннарына күтәрелергә ярдәм итик. Моның өчен 1320 номерына топ клип 107 санын язып SMS юлларга гына кирәк.
Adımlar bilen atla kileşek degen yolga. Var adımlarda ayrıla onga bulmazsa solga. Sak adımlar bilen atla kileşek degen yolga. Var adımlarda ayrıla onga bulmazsa solga. Ak karani onga songa ayıra bilu gerek. Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde gübrek. Ak karani onga songa ayıra bilu gerek. Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde gübrek. Hey! Yalgışular, sataşular, bula barsı da eğlenmesin yalgışular, yürekler yarasına. Yalgışular, sataşular, bula barsı da eğlenmesin yalgışular, yürekler yarasına. Karada unasını ayıra bilu gerek. Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde gübrek. Karani unasını ayıra bilu gerek. Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde gübrek. Karani unasını ayıra bilu gerek. Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde gübrek. Karani unasını ayıra bilu gerek. Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde gübrek. Hey! Хәзер без кыска вакытлы рекламага бүленербез, бездән аерылмагыз. Ландыш Нихмаджанованың арсеналында 200-дән артык сәхнә күлмәге бар икән. Күбесен чит илдән алып кайта. Махсус тектергән күлмәкләре дә юк түгел. Әмма иң кыйбатлы күлмәгенең бәясен ул сыр итеп калдырырга теләде. Кызыклы вакыйгаларга да күз салмыйчы булмас. Мөнир Рахмаев белән бии дуэт җырлаганда күлмәгемнең замогы аерылган. Тамашачы күрмәсен дип, аркан белән борылмыйча гына биеп, җырлап кирип киттем инде диде безгә җырчы кызыбыз. Биклә мине күңелеңә клибында бар да тәртип. Шуңа күрә клипны карыйбыз, ушатабыз һәм 1320 номерына топ клип 115 санын җыеп, SMS юллыйбыз. Bulayım deyip izlelik Qalar idim ləm min sinin Күңеліңде бикләне Бикләне мине бикләп қой Күңелең түрләренә Берәр истәлек булармын Сағынып сөйләреңә
Матур күлмәк күрсәм, тыныч кына үтә алмыйм дип сүзен башлады безгә Лиана Хисматуллина. Сәхнә күлмәкләренә килгәндә, аларны тектерергә тырыша икән җырчы кыз. Лиана кибетләрдә күлмәкләр карап кайткач, тегүчесе янына бара. Соңыннан бергә утырып килешле фасоннар карыйлар, эскизлар ясыйлар. Шулай барлыкка килә дә инде шедеврлар. Дуслар, ә сез тик утырмагыз, Лиана өчен тавыш бирегез. Тигезлек саклансын өчен алтын урталыкны таба белергә кирәк. Безнең тапшыруның уртасы менә нәкъ шушы урында. Елына 5-6 күлмәк, һәрберсе төрле модельләрдән иң кыйбатлысы 40 меңгә якын.
Әлеге сүзләр элегант образлары белән шаккатырга яратучы Диләнең күлмәкләре турында. Ләкин ул аларны озаклап кими икән, 3 кенә ел. Аннары алар тарих шкафына эләгә. Күлмәк дигәннән бер кызыклы фактны да әйтеп китмичә булмый. Әлмәткә чыгыш ясарга барганнар. Чыгыш алдыннан гына Диләнең күлмәгенең замогы аерылган. Ясарга өлгермәдек, шуңа күрә җыр буена кул белән тотып җырлап чыктым инде дип көлеп сөйләде безгә Дилә. Ә сезгә, дуслар, Диләнең күлмәкләреннән тыш, шул да җитә клибы ошый икән, 1320 номерына топ клип 114 санын җыеп SMS юллагыз. Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, хәтта җил
Шахзатның гардеробына килгәндә, анда 20-гә якын сәхнә костюмы бар икән. Күпчелеген сатып алам. Бер-икесен генә махсус тектердем, ә булай берсе 30-40 меңгә төшә ди җырчы егетебез. Шунысы да кызык, элек алган костюмнарым утырыр урынына киресенчә зурая гына. Шуңа күрә дә аларны ераккарак алып куярга туры килә дип авыр сулап куйды ябык егетебез Шахзат. Ә без Гөлбану клибын карыйбыз. Diysen, niye anı kimisen? Sigen yarın var diysen, niye anı simisen? Hey Gülbanu, günde yanında bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Hey Gülbanu, günde yanında bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Sinen kiygenin, köknesinen kiygenin, uynanıysın da kılmıysan yok mu elle sigenin? Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Ösep yürü kübelek, birisi uzun birisi kıska übüşeler sügeler. Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. İşe kaldı kol direk, kolga sandıgaş girek. Uzun boylu yigitlerge kıska boylu kız kirek. Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Hey Gülbanu, günde yanımda bulam, günde aylı günde yanlarında min bulam. Günde aylı günde yanlarında min bulam. Реклама бик тиз узар, бездән аерылмагыз, иң кызыгы әле башлана гына. Хит парадыбызның иң көчле өчлегенә килеп тә җиттек. Кайсы клип беренче урын яулар өчен 2 клипны гына уза алмыйча калды. Әйдәгез, шуны белик. Күлмәкләрен күпчелек тектерә, сатып та алгалый, интернеттан да кайтарта икән Гөлназ Сабирова. 13тән артык сәхнә күлмәгем бар, иң кыйммәтлесе 10 меңгә төште ди ул. Дуслар, әгәр дә Гөлназның сәхнә күлмәкләрен күрәсегез килсә, бергә клибын карагыз. Анда ул 10га якын күлмәген тәкъдим итә. Yo
Кочағыңда уянырға йоқылап кетерге бәғірге менің сірлерімні сөйлем барын назлы жилерге Yoңғырында қышқы буранында кешірір біз сиңа онт ете бірге онт ете Yoңғырында қышқы буранында кешірір біз сиңа онт ете бірге онт ете Гомумән концерт һәм көнлек киемнәрен мин тормыш иптәшем Салават Миниханов белән сайлыйм дип сүзен башлады гүзәлем. Концерт костюмнарын күбесенчә заказ буенча тектерә икән ул. Аларның стилен, төсен, формасын үзләре утырып уйлап чыгаралар. Бүгенгесе көндә нинди төсләр, токымалар, детальләр модада икәнен дә онытмыйлар алар. Дуслар, әгәр дә сезгә гүзәлемнең әни клибы ошый икән, 1320 номерына 113 санын җыеп SMS юллагыз. Кояш кебек нурлы ниемә Багышлыйсым килә җырманы Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Алтын киңәшләрен бирергә дә Юлатырга һәр чак әзерсең Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Әни кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны
Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Бүләк итәм сиңа җырымны. Тырышлык һәм хезмәт һәр вакыт югары нәтиҗәләргә илтә. Кайсы клип бу атнада иң көчлесе, күбегез инде аңлагандыр. Элвин Грей белән клип төшерергә бардык. Башланыр алдыннан 20 минут кала күлмәкнең җиңнәрен кисеп, майка ясадым һәм вуаля! Яңа образ барлыкка килде дип сүзен башлап җибәрде җырчы модельер Гүзәлия ханым. Әйе, модельер, чөнки Казанда тектергән күлмәкләрнең авторы Гүзәлия үзе икән. Ә Мәскәүдә исә аңа профессиональ модельерлар тегә. Иң кыйммәтле күлмәкнең бәясен дә сорадык, тик ул аны сер итеп калдырырга теләде. Дуслар, серле модельер Гүзәлияның югалтасым килми клибы өчен тавыш бирергә онытмагыз. Ходай биргән бәхетем, син гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер беттек. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны,
Berma Xudayım birden bir bəxtimni. Менә шулай итеп тиз генә вакыт үтте дә китте. Миңа да сәхнә костюмнарымны алып эшкә барырга вакыт. Ә сез, дуслар, яраткан клипларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып SMS хәбәр җибәрегез, яисә tmtv.online.ru сайтына кереп тавыш бирегез. Ялларыгыз күңелле һәм нәтиҗәле үтсен дигән теләктә калып, мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.